Күндә кирәкле товарларга реклама кирәк түгел. Сөт, ипи кебек ризыкларны халык үзенә якын яисә бәясе кулай булган кибетләрдән сатып ала. 2 атна эчендә халык товарны кире кайтара ала. Моның өчен кулда чек булу желательно мәҗбүри инде. Чек булмаган чиракта хәзерге вакытта бик уңайлы приложение аша ачып күрсәтәләр. Ел башында мөселманнардан 180 мөрәҗәгать булды. Шөкер, кибетләрдә ыгы-зыгы юк. Моннан 2 ел чамасы элек кибет киштәләрендә карабыда ярмасы дефициты күзәтелсә, бүген ул барлык кибетләрдә дә бүле. Шикәр комына җәйге чорда ажиотаж булып алса, бүген анысы да киштәләргә өелеп диярлек куялган. Җәй көне песокның бәясе арта ажиотаж булды. Мәсәлән, җәй көне 83 сум песок, хәзерге вакытта бәясе 74 сум. Шикәр комы, көнбагыш мае, он, макарон эшләнмәләре һәм икмәк булка эшләнмәләренең нигезсез кыйммәтләнүенә юл куелмаячак дип белдерә белгечләр. Социаль әһәмияткә ия продуктларга бәяләр алга таба да тотрыклы калыр төсле. Bu kibit bir heybet şey. Oktyabrdan kildim. Tovarları heybet, produksiyaları свежий, sıra. Jay günü pis kıybeti hazır tuturuqlarıp kiler. Кибеткә көндә йөрибез инде. Ипигә керәбез. Бөтен нәрсә дә бар. Обычно мин шушы магазинга йөрим. Әнә бәяләр арткан сыманмы, төшкән сыманмы? Артып тора инде, ну, в пределах разумного, мне кажется. Кирәклерәк әйберне күпләп алып куеп була торганын. Күпләбрәк алып куябыз инде. Ишу. Халык аеруча яратып йөри торган кибетләр дә бар. Күпер ачылганнан соң күңелләре яткан сәүдә үзәкләренә төшү җиңеләйде дип сөенә райондашларыбыз. Бер кибеттән тормыш, көн күреш өчен кирәкле ризыгында, хуҗалык товарларын да алып китү мөмкинлеге булган кибетләр ота әлбәттә. Безнең ипи үзебездә пешкәчтән очсызрак инде. 45 сум гына бездә ипләр, 4 төрле ипи чыга бездә, кара ипи, көрпә ипи, высший сорт һәм бездрожжевой ипиләр чыга. Халык бик яратып ала ипиләребезне, Аллага шөкер. Аннары сөт өстеләр, сгущенкалар, кортлар, аксуарыклар тоже үзебезнең Мөслим районының фермерлары китерә, алар чиста натураль продукттан булгачтан Мөслим халкы бик яратып йөреп алалар инде. Бәяләргә килгәндә, төрле кибеттә бәяләр төрлечә. Мәсәлән, Авылдаш кибетендә 55 сум, Ләззәттә 57, Жасмин магазинда 55 сум. Кибетләрдә хәзер җаның теләгән бөтен нәрсә бар. Акчаң гына җитсен. Сатып алучылар да үзебезнең җитештерүчеләрнең товарларына өстенлек бирсеннәр иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.